17 сентябрда һөнәри белем бирү системасының 80 еллыгы уңаеннан Зей политехник колледжында очрашу узды. Анда ветеран укытучылар, яшь педагоглар һәм мастерлар түгәрәк өстәл артында аралашты. Бу көнне мондый чаралар республиканың барлык һөнәри белем бирү учреждениеләрендә үтте. В рамках нашего круглого стола Түгәрәк өстәл артында без һөнәри белем бирү системасының киләчәге турында сөйләшәбез. Ветеран укытучыларның эш тәҗрибәсе белән танышабыз. Яшь педагоглар алар эш тәҗрибәсен бүгенге көндә заманча мәгарифтә кулланачак, ди Людмила Белоногова. Очрашуга әлеге уку йортының беренче директоры Валерий Бертман, ветеран укытучылар чакырылды. Чара уку йортына видеоязмаша экскурсия саудан башланды. Аның үткәне, бүгенгесе турында мәгълүмат бирелде. Шунысы игътибарга лаек, бүгенге көндә эшче һөнәренә ихтыяҗ бар. Кунаклар әлеге уңайдан сөйнечләрен белдереп, бирдә эшләгән еллары буенча фикер алышты. А сегодня ведь этого нет. Сегодня выбирает сам дитё, никто его не настраивает. Есть деньги, он идет в мед. Нет денег, он идет в пед. А на знания никто не обращает. И самое больное место, то, что вот инженер, это не беда. Вот учитель, врач – это горе для страны. Колледжның бүгенгесе турында исә яшь педагоглар һәм мастерлар бәян итте. сегодня за круглым столом мы собрались как раз. Без бүген үз эшенең осталары булган ветеран укытучылардан тәҗрибә тупларга җыелдык. Бүгенге яшь буын яңа фәннәр өйрәнергә, яңа һөнәрләр үзләштерергә омтыла. Бу уңайдан ветеран укытучылардан файдалы, кирәкле мәгълүмат тупларга тырышабыз. Ирешелгәннәребез буенча алар белән тәҗрибә уртаклашабыз, ди Елена Мельникова. Түгәрәк өстәл артында фикерләшү җанлы һәм кызыклы барды. Өлкән буын педагоглар, эш тәҗрибәсе, яшьләр исә эш планнары белән бүлеште. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.